Assalamu alaykum muhtaram milletteşlerimiz. Halkımız qaydağına yaşasa da ana tilimizni, g'urf-odatlarimizni saqlab qalığı için şaqti işler başqara. Alar bilen biz sizni de tanıştırıp turabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız, bugünkü çıkarılışta. Qozonda Tatar galimleri kitabı təqdim etildi. Biz özümüzün galimlerimizni ko'tarmay turib, o'z xalqimizni ko'rsata ham ko'tara olmaymiz. Qasim şəhərində Xon məşidi. Allah'a şükür bizde bugün tarihli gün. Müftü Hazret geldi. Cuma namazı Xan maçında okular. Россия İslam İnstitutunda Tatar imamların nişik əzirliylər. Bu günde mekteplerde Tatar dili yok. Yukarı oku yurtlarında Tatar dili okutu yok. Şuna göre biz kayan alıp 100% Tatar dilini okuturga köşe olabız. Qozog'istonning Aqto'be өлкәсендә Saban to'yi. Şunu xatlar artistlarni ko'rdim, televizordan Qozonda Tatar galimleri kitabını təqdim ettiler. Tüzüvçisi Россия Tabiiy Fənlər Akademiyası vitse-prezidenti, Tatar Akademiya Fəni Üzəgi rəisi professor İldar Utəmişov. Әлеге күләмле хезмәткә дөньяның төрле илләрендә яшәүче 121 Tatar галиме кертелгән. Чарада Эльвира Хөснетдинова да булып кайтты. Татар галимнәре дигән китапны Казанның Каюм Насыри исемендәге 80-нче мәктәбендә тәкъдим иттеләр. Юкка түгел, басманы уку йортларына, мәктәпләргә дә тапшырырга кирәк дигән фикер яңгырады биредә. Балалар галимнәребез турында белеп, шәхесләребезне, гомумән тарихыбызны өйрәнеп үсәргә тиеш. Бүгенге көнне менә шушы мәктәп исеме алганнан соң, Каюм Насыри исеме алганнан соң, Татарстанның әйтик күп кенә yazışlar birliği bilen, ressamlar birliği bilen, Süzde yok, Fenler Akademiyası, ondan hem de bizden Ozan Federal Üniversitesi, Ozan Medeniyet İnstitutu, hem boşka kupkine fenli müşerrifler bilen, aytek kız emteler matulunaştı. Süzde yok bunda şu işlemekinin eli bu zor boşluğuna, Татар халкы фән эшлеклеләренә искиткеч бай. Милләтебезнең горурлыгы булган академиклар, профессорлар дөньяның төрле илләрендә бар. Америка Кушма Штатларында яшәүче физик-математика фәннәре докторы Роальд Сәгъдиев, Алман илендә гомер итүче физик-математика фәннәре докторы Рәшит Сүнәев турында күпләр хәбәрдар. Фән өлкәсендәге башка асылзатларыбыз турында да халыкка җиткерергә кирәк. Кайсы гына дөньяның шумагына барып чыкма, татар профессорлары белән, академиклары белән очрашырга туры килә миңа да. Алар дөресен әйткәндә татар халкының, татар милләтенең илчеләре булып яшиләр. Без үзебезнең галимнәребезне күтәрмәй торып, үз халкыбызны күрсәтә һәм күтәрә алмыйбыз. Чөнки гомергә халыкны, милләтне әйдәп баручы кеше ул галимнәр, фән. Менә шушы яктан Мәскәүдә яшәүче менә Илдар Рустамовичның алынып, şu işe jigilip uzak yıllar işlegenim minanın bilem, biz onun bilen daimi aralaşıp yaşayız Moskov'da. Öz inisiyativası bilen şu şimdi işini jirip çıkıyor, dürüsün etkende bu başka sıymaslık zor iş. 16-нчы гасырда Казан ханлыгы яулап алынгач, татар халкы дәүләтчелеген югалта. Мөселманнарга 2 гасыр дәверендә шәһәрләрдә яшәргә, җаваплы вазифаларда булырга, Европа дәрәҗәсендә белем алырга мөмкинлек бирелми. Татар мәгърифәтчеләре ярдәмгә килә. Авыл мәктәпләрендә тарих, география, Коръән укыталар. Нәтиҗәдә татарлар Россиянең иң белемле халыкларының берсе булып таныла. Шиһабетдин Мәрҗани, Ризаддин Фәхретдин, Каюм Насыри китапта 19-нчы гасырдан башлап бүгенгә кадәр булган галимнәр кертелгән. Әлбәттә, өлкә чакларда алар күбрәк мәгърифәтчеләр, фәлсәфәчеләр, дин эшлеклеләре булган. Китапта төрле өлкәдәге галимнәрне күрергә мөмкин. Медицина, физика, математика, хәрби фәннәр өлкәсендә икътисадчылар, тарихчылар, тел белгечләре, филологлар. Татар галимнәре китабында һәрберсенә урын табылган. Иң мөһиме, бу алар турында кыска белешмә генә түгел, тормышлары һәм хезмәтләре турында күләмле басма, энциклопедия. Анда инде безгә әйттеләр, нигә сез бу кешене кертегез, бу кешене әйттеләр, Карбаша, безнең мен әйтмәдем, Карбаша ул чин татарча белде, рус аристократы, дөнья аны белгән. Алим кеше булган ул генерал. Аннары инде әйттеләр бер бар кеше Руслан Гримберг, аның милләте әтисе Шембә, әнисе
татар, татарча белә, татар яклы. Бик зур институтның директоры булды, институт экономия. Чөнки без күрсәттек инде масштаб, зур масштаб кешеләрне, чөнки аларның фән эше дә булды, и фән теге организациясе булды. Чөнки ул институтлар бик зур хөкүмәт эшләрен тапшырдылар. Китапта 121 галим, фәнни институтлар, оешмалар турында 25 мәкалә тупланган. Ул 500 данәдә басылып чыккан. Тышлыгына Татарстан әләме төшкән әлеге китап татар тарихында лаеклы урынын алды. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Дәвам итәбез. Борынгы чыганаклар буенча Рязань өлкәсенең Касыйм шәһәрендәге хан мәчетен 15-нче гасырда Касыйм ханлыгына нигез салучы Солтан Касыйм, башка мәгълүматлар буенча 16-нчы гасыр уртасында Шах Гали хан төзеткән. Кирпечтән салынган мәчетне 1702 елда Петр I буйрыгы буенча җимергәннәр. 1768 елда Екатерина II буйрыгы буенча иске нигездә бер катлы Аллаһ йорты салынган. Бу тарих. Хәзер сүзне шул тарихны барлап кайткан Ләйсәнә Садретдиновага бирәбез. Тарихи кала Касыйм шәһәрендәбез. Аның тарихи урыннарыннан атлыйбыз. Бу татар бистәсе. Билгеле инде монда татарлар күпләп яшәгән. Без хәзер нәкъ менә хан мәйданында, каршыбызда хан мәчете. Җәлил хәзрәт, менә без чынлап та тарихи урында, Касыйм шәһәрендә һәм каршыбызда хан мәчете. Менә нинди хисләр сезнең менә бүген һәм нәрсә әйтәләсез сез бу тарих турында? Менә әлхәмдүлиллаһ шушы матур чарада катнашырга насип булды. Менә күңелләр бик дулкынлана. Менә не кызганыч, безнең Татарстанда мондый борынгы мәчет сакланмаган бит. Менә бу безнең тарихыбыз, безнең ханнарыбыз заманы менә чын борынгы мәчете. Мөфти хәзрәт тә хәтта сөйләп тә тормады, югырды, шуны картискә төшерәм дип. Менә шуңа бик дулкынландыра да. Теге әзгенә нидә бар инде, моңсулык та бар инде. Менә без нинди хәлдән нинди хәлгә төштек дигән теге. Югалып бара. Югалып бара һәм менә монда теге заманында шушындый мәчетләр торгызган, шушындый безнең милләтебезне күрсәткән урында бүген милләттәшләребез бармак белән генә санарлык калганнар. Борынгы мәчетләрнең берсе хан мәчете. Аның ташларына тотынганда күңелдән нинди хәләт булганын сөйләп бетерә торган түгел билгеле. Монда татар эзе ярылып ята. Һәм без нәкъ менә шушы мәчетнең тарихына да кагылырга булдык. Мәчет хан мәчете бик иске мәчет. Аның манарасын карап, без таныйбыз нинди манараны. Әлбәттә, кече манараны Булгарныкын. Бездә Русиядә калган ике манара шундый иске. Урта гасырлардан калган Булгарда гына Касыйм мәчетендә. Касыйм мәчетен, үзен мәчетен Екатерина патша заманында, Петр I түгел, а Екатерина заманында 18 гасырның ахырында сүттеләр. Барыбер шул Екатеринаның заманында инде бәрәкәтле би патша заманында мәчетне сала башладылар да. Шонардан аның бинасы бик иске түгел. Ол 18 гасырның 19 гасырның башында инде төзелгән. Касыйм бай сәүдә гаиләләре аны төзеттеләр. Манарасаныкы иң иске. Минемчә түгел, инде күп тарихчылар, археологлар, сәнгать белүчеләр дә әйтәләр, бу иң Крымны алмыйча инде Крым мәчетләр, хан Узбек мәчете, Булгар кече манарасы һәм Касыйм манарасы ул иң элек, иң инде иске борынгы мәчетнең биналары безнең татар инде мәдәнияте инде иң. Аллаһка шөкер, бездә бүген тарихлы көн. Муфти хәзрәт килде. Җума намазы хан мәчетендә укылыр. Һәм безнең мусульманнар Рязань өлкәсендә порядка 125 тысяч мусульманнар яшыйлар. Күбесенчә хәзер инде Үзбекстандан, Таҗикстандан килгәннәр, алар биртә эшләйләр. Һәм безнең биртә Касыймда һәм Касыймский районында порядка 2000 татар мусульманнарыбыз
яшей. До революции Касимовский уезд жерлерінде 13 мачет болды. Хәзер Касимда 2 мачет бар. Шыронда село Подлипки Касимовского района анда мачетыбыз бар. Сасовский район Бастаново исемле авыл анда 2 мачетыбыз бар. Азеева Ермешинский район анда яны мачет бар. Чөнки до революции 6 мачет болды Азеевада. Рязанда безнен молельная комната, молельный дом ишлей с 13 года. Михайловда молельный дом ишлей. Село Кисва, Пронский район, анда молельная комната ишлей. Хамтаген береке комната Рязань өлкәсендә тада ишләйләр. Бүген беренче тапкыр хан мәчетендә муфти вагаз һәм җомга намазы укыта. Бүгенге бу җомга намазында Коръән Кәрим укып, без Сөембикә ханбикәнең дә биредә халыкка хезмәт иткән, милләтебезне саклаган, аңарга дин, мәгърифәтне дә бирүгә сәбәпче булган ханнарның, аларның нәселләренең рухына да Коръән Кәрим укып дуга кылабыз. Аллаһ Раббыбыз барча дин исламга, милләткә хезмәт иткәннәргә олы әҗр вә савапларны насыйп итсен. Чын күңелдән тәбриклим. Бу безнең Россия тарафында кайда гына безнең ханнарыбыз, ханлыкларыбыз булмасын. Без бу җирдә изле һәм без Россия бөек дәүләтен төзүдә үзебезнең өлешебезне күрсәткәнне танытабыз бүген. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Касым шәһәре, Рязань өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз, чыгарылышыбызның икенче өлешендә. Россия Ислам институтында татар имамнарын ничек әзерлиләр? Бу көндә мәктәпләрдә татар теле юк, югары уку йортларында татар теле укыту юк. Шуңа күрә без каян алып 100% татар телен укытырга күчә алабыз. Казакъстанның Актүбә өлкәсендә Сабан туе. Сабан туе кутлы булсын. Шуның хәтле артистларны күрдек, телевизордан Узган тапшыруларыбызда югары уку йортларында татар теле хәле турында сөйли башлаган идек. Татар телендә вагыз алып баручы татар имамнары проблемасы турында да сөйләдек. Бу темаларны дәвам итәр өчен без Россия Ислам институты бинасына юл алдык. Мәчетләргә йөрүче, күбесенчә Урта Азиядан килгән кешеләр өчен татар телендә вагыз алып бару кирәкме? Татар халкы үзе татар вагызларын аңлап, тыңлап утырырга әзерме? Бу сорауларга җавапны без Россия Ислам университеты мөгаллимнәре белән бергә эзләдек. Бүгенге көндә Россиянең кайсы төбәгендә генә булмасын, Кавказдан тыш инде әлбәттә, татар теле булмаган имамны эшкә алмыйлар. Ул нинди милләттән булмасын. Һәм шуңа күрә дә әлбәттә имам нинди генә яхшы дини белемле булмасын, безнең бит инде үзәк менә Россиядә күбрәк татар мәчетләре, революцияга кадәр 100% татарлар салган мәчетләр булган. Бүген ул традициялар әзрәк инде бозылса да, бүгенге көндә ул традициялар бар. Безнең инде менә инде ерак көнчыгыштан башлап Калининградка кадәр татар мәчетләре. Әлбәттә, татар мәчетләре булгач, анда татар имамнары сорыйлар. Татар имамы милләт кенә түгел, аның теле татар теле камил булырга тиеш. Шул нисбәттән чыгып, 10 ел элек институт Бөтендөнья татар конгрессы ярдәме белән үз бинасында татар теле кафедрасы ачып җибәрә. Һәм аның өстәвенә Ислам дине фәннәре факультетында татар имамнарын әзерләүче төркемдә булдыра. Әлбәттә, әлеге төркемдә күбесенчә Татарстан һәм аңа якын республикалардан, өлкәләрдән килүче шәкертләр белем ала. Чөнки аларның татар телен белү дәрәҗәләре Россиянең башка төбәкләрендә торучы татарларга караганда яхшырак. Татар телен яхшы белүче шәкертләр ул әз барыбер. Ул тарафта бер теге дефицит сыман нәрсә бар инде әлбәттә. Моның беренче һәм мөһим сәбәбе гаиләдә бала белән татарча аралашмау һәм аңа татар мөхите булдырмаудан тора ди әңгәмәдәшебез. Татар телен белмәүчеләрдә кайсы шәкертләр алар үзләре дә бик зур теләк белдерәләр телне өйрәнергә һәм бу хакта бит инде дәресләрдән тыш әле
Менә практика вакытларында да безнең шәкертләребез вагазлар уздыра, үзебезнең менә мәчеттә бит инде, әниләр мәчетендә, һәм алар инде шушы юнәлештә татар телендә вагазларын хәзерлиләр. Чит төбәкләрдән килгән шушы татар имамнары 4 ел дәвамында матур итеп татарча вагаз сөйләргә өйрәнәләр дә, туган якларына кайтып, мәчетләрдә бу юнәлеш буенча зур проблемага дучар булалар. Халык шушы татарча алып барылына торган вагазларны аңлау өчен булса, монда инде проблема чишелә. Аңламый торган халык булса, әлбәттә, монда бит татар телендә сөйләү аның мәгънәсе калмый инде. Әлеге проблема тел белү-белмәү мәсьәләсе белән генә бәйле түгел. Ул милләттәшләребез арасында динебезгә тартылу, мәчеткә йөрүгә дә бәйле. Мәчеткә йөрүчеләр бит инде күбесенчә менә шул Урта Азиядан килүчеләр бит инде. Татар халкы арасында түгел, кызганычка каршы. Бу бит инде турыдан-туры, димәк, нинди проблеманы күрсәтә? Безнең халык әле диннән бик ерак дигән сүзне күрсәтә, аңлата бит инде. Татар телендә барган вагазларны аңлар өчен мәчет каршында татар теле курслары каралган. Ләкин мәчеткә җомга намазларына гына йөрүче милләттәшләребез татар теле дәресләренә йөриячәкме? Мәчеткә менә махсус татар телен өйрәнергә килүчеләр ул кадәр күп булмады. Мөгаен монда инде аның психологиягы да бар, чөнки мәчет иң беренче чиратта ул инде менә Аллаһ Тәгалә йорты, Аллаһ Тәгалә йортына инде күбрәк ислам дине хакында белем алырга йөриләр. Бүген татар имамын үзендә кызганычка каршы тулайын татар телендә укытып булмый. Безгә кайчагында тегешелтә дә белдерәләр, бөтен дөнья татар конгрессында әйткәләр була инде. Ни өчен сез менә татарча укытмыйсыз дип. Мин әлбәттә аларга җавап бирәм инде. Гафу итегез, бу көндә мәктәпләрдә татар теле юк, югары уку йортларында татар теле укыту юк. Шуңа күрә без каян алып 100% татар телен укытырга күчә алабыз. Әлбәттә, мин бик теләп күчәр идем. Тик әлегә андый мөмкинлекләр шикле һәм бу күп әйберләргә бәйле. Шуңа да карамастан Татарстан Республикасы мөселманнарының диния нәзарәте бу юнәлештә үзенең эшен алып бара. Яраткан Раббыбыз безне төрле халыклар итеп яраткан һәм үз милләтеңне саклап калуны ваҗиб итеп куйган. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. Казакстанда Сабан туе шын мәгънәсендә бөтен халык бәйрәменә әверелде. Бу татарларны гына түгел, Казак җирендә бер шанрак астында яшәүче барлык этнос вәкилләрендә берләштерә торган искиткеч бәйрәм. Ул мәдәниятләрне үзара байытуга да ярдәм итә. Узган ял көннәрендә Сабан туйны Актүбә өлкәсе халкы да уздырды. Мәртек авылында булган зур бәйрәмдә хәбәрчебез Әдилә Төхфәтова да булып кайтты. Сабан туй мәйданы иртәдән үк үзенә барлык авылдашларын, читтән кайткан кунакларын дәште. Бәйрәмне оештыручылар Мәртек районының татар-башкорт милли мәдәни үзәге һәм Актүбә өлкәсенең шатлык берләшмәсе быел Сабан туйны аеруча җылы һәм дустанә атмосферасында уздырдылар. Сабан туйның мағынасы ул достык пен еңбек мейрамы. Белсенде өзimiz бауырларымыз татар этномәдәни берлестиге, ул Өмірзая деген сол берлестикпен бергә без аудандык рухани өміріне атсалысып, белсенді қоғамдық дамуына атсалысып, сол бірлесіп, осындай той жоспар өткізіп жатырмыз. Сабан той құтты болсын. Шуның хәтле артистларны күрдек, телевизордан гына карыйдык. Бик зур рәхмәт сезгә. Илләребезне, әниләребезнең илләрен искә алдык. Күптәннән татар концерты күргәнебез юк иде. Ерак илләрдән килгәнсез, рәхмәт, исән сау җөрегез, илебез тыныч булсын. Шуңа килеп торыгыз. Без как будто Казанда булдык. Сабан туй барышында татар мәдәниятен үстерү өчен зур көч куйган лайыклы милләттәшләребезне, җирле мәдәният үзәкләрне Татарстан Республикасы исеменнән бүләкләделәр. Сабан туй бәйрәме татар халкының иң аллы бәйрәмнәренең берсе. Ул хезмәт һәм дуслык бәйрәме һәм элек-электән төрле яшьтәге, төрле һөнәр ияләрен һәм төрле милләт вәкилләрен берләштерә торган бәйрәм. Бүген шундый кыяшлык җәйнең көне без Актүбә шәһәрдән Мартук авылына килдек. Безнең гаиләм белән без бик шат. Икенче тапкыр киләбез. Туган ил
Tugan gitmeder seragimden değil. Kaydağına batsam da özümden yerim bu da tugan. Dikdir rahmet, rahmet. Bizim Tatar sabah ayında kız sabah sabahı. Zagit Tatarlarıma salam verin. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Күп милләтле Мәртүк авылында Сабан туе бәйрәме татар милләте гореф-гадәтләре буенча уздырыла. Монда милли уеннар һәм бәйрәм күрке булган татарча көрәш тә урын алган. Первое место занял Сагентаев Алишер, Радиковка. Бүген менә милли уеннар үткәздек безнең Сабан туйда. Балалар бик куанып, шатланып катнаштылар. Балалар гына түгел, менә без дә зур булсак та яшь вакытларыбыз искә төшеп, уеннарга катнаштык. Бик шат, бик күңелле булды. Татар эстрадасы йолдызлары Диана Тажидинова, Альфия Хабибуллина, Азат Хөсәенов бәйрәмгә ямь өстәп үзләренең чыгышларын Татарстан исеменнән бүләк итте. Мәйданга җыелган халык килгән артистларны кайнар алкышларга күмде. Кунакларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. За такой прекрасный праздник Сабантуй. Хороший праздник, праздник удался, я думаю, все веселились, отдыхали. Татарстан артистлары үзләре дә Мартык авылында узган бәйрәм турында бик җылы сүзләр әйттеләр. Әйтәсем килә, мин гомумән менә шушылай чит якларга, чит илләргә, чит җирләргә, Сабантуйларга йөрергә бик яратам. Чөнки монда башка энергетика, менә аларны туган телләрен ничек иттереп шушы читтә яшәүләренә карамастан саклаулары, милләтләрен, моңнарын саклаулары менә зур хөрмәткә ия. Рәхмәт әйтәм милләттәшләребезгә, Казак халкына, безнең татарларыбызга мөмкинлек биргән өчен. Мәдәни чаралар үткәрергә, телебезне югалтмаска. Бәйрәмнең башыннан алып ахырына кадәр оештыру дәрәҗәсеннән гореф-гадәтләргә карата зур хөрмәт чагылды. Татарстаннан читтә урнашкан төбәкләрдә дә милләтебезнең кадерен белүче, аны саклап калырга тырышучыларны күрү берәүне дә битараф калдырмый дип уйлыйбыз. Әдилә Тухбәтова, Татарлар, Актүбә өлкәсенең Мәртүк авылы, Казакстан. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез, сәяхәтләр кылабыз. Сез дә үз яңалыкларыгызны юллый аласыз. Адресыбыз экранда. Рәхмәт сезгә, милләттәшләребез. Әле тагын күпме ачылмаган төбәкләр, шәхесләр бар. Бергәләп үткәннәрне барлык, матур киләчәккә юл сызыйк, татар булып яшик.